Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Ләйсән Ханова бүгенге төп темалар хакында кыскача. Яшелчә җимешләргә дә бәяләр 15-20 көн элек күтәрелә башлады. Шәһәрдәшләр бәяләр артудан зарлана. Белгечләр әйтүенчә, бу әле соңгысы түгел, алга таба нәрсә көтәргә. Балаларны бик яхшы укытасыз килә инде. Күптән көтелгән мәктәп өметләрне аклармы? 37-нче комплекста төзелеп килүче бина проекты архитекторларда бәхәсләр уятты. Озак төзелеше 58-02 йортын яңа елга кадәр куллануга тапшырырга тиешләр. Әмма өлешчеләр канәгатьсезлек белдерә. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Илдән инде хәлләр бана. Инде террористлар, инде нәрсәләр. Шәһәребездә булмасын инде хәлләр. Шолы күзәтү астында куркынычсыз шәһәр проекты кысаларында видеокамералар бөтен йортларга да куелачак. Азык-төлек өчен бәяләр көннән-көн күтәрелә. Безгә бу хакта зарларны даими ишетергә туры килә. Экспертлар әйтүенчә, хаклар артуга фураларның һәр километр өчен акча түләргә тиешлеге дә тәэсир итте. Исегезгә төшерәм, әлеге федераль закон агымдагы елның 15 ноябреннән үз көченә керде. Кыйммәтләнү алга таба да дәвам итәчәк. Һәр хәлдә белгечләр шулай дип фаразлый. Яшелчә һәм җиләк җимешкә кискен бәя артуны Гүзәл 2 атны тирәсе элек сизгән. Аның үз кибете бар, товар алу өчен ул күмәкләп сату базарына килә. Соңгы вакытта сату алу эше эшмәкәргә бик кыйммәткә төшә. Яшелчә җимешләргә дә бәяләр 15-20 көн элек күтәрелә башлады. Менә бик тә сизелә, кыяр белән помидорларга 30-40% арттылар. Шуңа күрә микән инде безнең алучылар да кибеттә әзәйде, көндәлек выручкаларыбыз да әзәйде. Белгечләр әйтүенчә, бәяләр артуга зур йөк машиналары өчен салым кертүдә тәэсир итә. Һәр үтелгән чакрым өчен гадәти сатып алучыга да түләргә туры килә. Күпләп сатучылар әйтүенчә, соңгы вакытта бәяләр 10%-ка күтәрелгән. Стараемся, чтобы заниженные цены продавать. Бәяне арттырмый сатарга тырышабыз, булай да халыкның акчасы юк. Үтелгән чакрымнар өчен түләү бары тик Россия территориясендә генә кертелде. Зур йөк машиналары йөртүчеләр федераль трассаларда йөргән өчен түли. Транспорт компаниясе директоры Леонид Штенберг әйтүенчә, йөк ташучылар хәзер бәяне үзләре дә арттырырга мәҗбүр. Транспорт салымы, НДФЛ, юл җыемнарына һәр үтелгән километр өчен түләү дә өстәлде. Җыеп әйткәндә, яңа закон аркасында чыгымнар 20%-ка артты. Өстәвенә акчаны алдан түләп куюны сорыйлар. Ну нельзя это вот, делать предоплату, у нас нет таких денег. Алдан түләү дөрес түгел ул, чөнки заказ бирүчеләр безгә 2-3 айдан соң гына акча бирә. Безнең моның өчен артык акчабыз юк бит. 12 тоннадан авыррак булган йөк машиналары түләгән акча федераль юлларны төзекләндерү өчен тотыла. Башкача әйткәндә, транспорт салымы бу максат өчен җитми булып чыга. Существуют у нас стандарты, а стандарты заключаются в том, что дороги наши выдерживают 20-тонники. Стандартлар буенча юллар 20 тонна авырлыкка исәпләнгән булырга тиеш. Сорау туа, ни өчен аларны 12 тонналы машиналар җимерәсең? Бу очракта инде юлларны салучылар җавап тотарга тиеш. Моны бер юл белән генә хәл итеп була. Юлчылар ким дигәндә 10 ел аның өчен җаваплы булырга тиеш. Шул чакта сыйфатлы төзи башларлар бәлки. Инде 2016 елның мартыннан йөк машиналары үткән юлның һәр чакрымы өчен түләүләр тагын 2 тапкыр артачак. Димәк, азык-төлек һәм башка товарлар яна кыйммәтләнә дигән сүз. Хәзер йөк ташучылар бүгенге бәяләрнең һич югы берничә ел саклануын таләп итә. Әлегә алар һәр чакрым өчен 1 сум 50 тиен исәбеннән түли. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яңа мәктәп өметләрне аклармы? Сүз 37-нче комплекста төзелеп килүче белем учагы турында. Аның проекты шәһәр төзелеше советында архитекторларда кызу бәхәс уятты. Исегезгә төшерәм, Ярбуе микрорайонында яшәүчеләр бирдә мәктәп төзелүне түземсезлек белән көтте. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев аны киләсе елның инде 1 сентябрьне өлгертү бурычын куйган иде. Төзелеш июльдә башланды. Тик проектны архитекторлар хөкеменә бары тик кичә генә тәкъдим иттеләр. Айгөл Фәйзрахманова кечкенә улы белән көн сайын мәктәп төзелешен күзәтә. Әлеге олы улы 2-нче гимназияның 1-нче сыйныфында белем ала. Яңа мәктәп төзелеп бетсә, укырга йөрергә якынрак булыр иде ди ул. Бик яхшы балаларны бик яхшы укытасыз килә инде. Малайларны особенно инде безнең спортивный секция булсалар, бик яхшы булыр иде. Әмма бирдә яшәүче әти-әниләрнең хыялы тулысынча тормышка ашмаска мөмкин. Вакыт узган саен яңа мәктәптә вәгъдә ителгән комплекслар планнан төшеп кала бирә. Башта бирдә 2 бассейн булачак диделәр, тик хәзер аның берсе дә юк. Шулай ук хоккей кортлары, футбол мәйданчыклары булдыруда каралмаган. Район депутатына инде хәзер үк бирдә яшәүчеләр зарланып мөрәҗәгать итә башлаган.
Уже очень много обращений было на предмет того, что там бы хотелось бы родителям, чтобы в школе, поскольку она пока единственная в этом районе, чтобы в ней находилась хоккейная площадка, чтобы в ней находились как бы беговые дорожки и прочее, чтобы дети могли заниматься спокойно. Генераль план буенча мәктәп территориясының яртысы ял итү өчен каралган, спорт белән шөгыльләнү өчен шартлар тудырылмаган. Биредә йөгерү өчен мәйданчыклар оештырып булмаячак. Мәктәп яна территориясе тигез түгел. Аның рельефы катлаулы, көнбатыштан көнчыгышка кадәр арада авышлык 5 метр тәшкил итә. Бу хакта архитектор алдан ук кисәтеп куйды. Ядро спортивное просто здесь не влезло на этот участок. А беговую дорожку мы могли, конечно, сделать вдоль школы, думали сделать. Шәһәр төзелеше советында катнашучыларга архитекторлар тәкъдим иткән фасадта ошамады. Биредәге төсләрне бераз тынычландырырга киңәш иттеләр. Әмма архитектор Ринат Сафиуллин төп игътибарны фасадка түгел, спорт зонасының аз булуына юнәлтте. Здесь грубейшее нарушение, посадка здания, и вы в каких-то окошках разбираетесь. Понимаете, когда дети здесь начнут учиться, окнами разбираться никто не будет. Детям здесь не созданы условия. Я считаю, что протокол надо писать, чтобы необходимо переработать геймплан. Хагиде бузу очраклары бармы, юкмы, тик шуны онытмагыз, мәктәпнең беренче каты төзелеп килә дип белдерде башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Абдуллин. Шуңа күрә ул проектны хупларга тәкъдим итте. Кто за? Прошу проголосовать. Проектны комиссияның 11 әгъзасы хуплады, 5 кеше тавыш бирүдән тыелып калды. Мәктәп төзелеше өчен бюджет шикле, нибары 500 миллион сум гына бүленгән. Тик белгечләр бу бәягә дә барлык нормаларга җавап бирүче мәктәп төзеп була дигән фикерне җиткерде. Конечно, в данном случае это мы уже ничего не изменим. Но я так думаю, что вот все-таки территория вполне достаточная. И все причины – это только попытка к чему-то привязать типовой проект. Стоимость проектирования индивидуально, она в размере как бы стоимости самого объекта, это мизерная сумма. И может быть некоторым стоит лучше все-таки разработать индивидуальный проект и поставить какие-то задачи, чтобы он был экономичным правильным решением. Ринат Абдуллин архитекторга әлеге тәҗрибәне башка мәктәпләр төзегәндә кулланырга киңәш итте. Башкарма комитеты җитәкчесе сүзләренә караганда, мондый ярдәм якын арада кирәк булырга мөмкин. Я думаю, что в ближайшее время у нас еще 1-2 школы будет строиться. Может даже быть в этом году. Вот там уже потренируетесь. План буенча мәктәпне август айында төзеп бетерергә тиешләр. 2016 елның 1 сентябреннән биредә 800 укучы белем алачак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Шолының генераль планына үзгәрешләр кертү кирәк. Архитекторлар шулайды. Инвесторлар исә Орловка кыры дип аталучы торак районны тулысы белән үзгәртү яклы. Ул бистәдәге йортлар, гаражлар комплексы бакчачылык ширкәтләренең киләчәгенә дә кагыла. 10-15 ел эчендә биредә халык саны 22 меңгә җитәргә тиеш. Киләчәктә мәктәп, балалар бакчалары ачуда планлаштырыла. Әлегә проектны ишенә ашыру өчен юллар планы комачаулый. Башкарма комитет җитәкчесе шәһәрнең генераль планына игътибар итмичә, инвесторның проектын хупларга тәкъдим итте. Киләчәктә Орловкадагы гаражлар урынында күп баскычлы парковкалар һәм коттеджлар урын алырга мөмкин. На самом деле мы рассматривали... Бакчачылык ширкәтләрендәге участоклар берләшеп киләчәктә коттеджлар барлыкка килер дип уйлыйбыз. Күп җирдә шулай була да. 1 елдан соң инвестор биредә төзелеш эшләрен башлап җибәргән ниятли. Моңа кадәр исә юллар проблемасын хәл итү өчен халык тыңлаулары уздырырга телиләр. Сораулар күп булса да, әлеге проектны комиссия әгъзалары бер тавыштан кабул итте. Йөрәкнең нинди хәлдә икәнен белеп тору бер кайчанда комача аламый. 2015 ел Владимир Путин тарафыннан Россиядә йөрәк кан тамырлары авырулары белән көрәш елы буларак игълан ителгән иде. Бүгенге көндә нәкъ менә алар ил буенча үлем китемнең төп сәбәбе булып тора. Статистика Россиядә ел саен йөрәк кан тамыры авыруларыннан 1 миллион 300 мең кеше үлү турында сөйли. Мисал өчен Түбән Новгородта нәкъ шул кадәр халык яши. ХПК күргәзмә үзәгендә халыкның күп санлы сораулары буенча яна милләт сәламәтлеге дигән күргәзмә ачыла. Бердә бушлай кардиовизорда тикшеренү узарга һәм йөрәгеңнең нинди хәлдә икәнен белергә мөмкин. Нибары 3 минут эчендә сез кардиограмманың тулы язмасын кулыгызга алачаксыз. Шулай ук кулай бәягә тулайым организмны тикшертергә магнитлы беләзекләр һәм фитопрепаратлар алырга мөмкин. Шулай ук муен өлеше өчен массажерлар һәм махсус телкалар, ягъни ултраклар да бар. Күргәзмә 21 декабрьгә кадәр ХПК күргәзмә үзәгендә иртәнге сагат 10-нан кичке 6-га кадәр юлларсыз һәм тәнәфессез эшләячәк. Алдан язылу кирәк түгел. Озак төзелүче 58-12 йортын яңа елга кадәр куллануга тапшырырга тиешләр. Әмма өлешчеләр канәгатьсезлек белдерә. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады.
Илден инди хәлләр бана. Инди террористлар, инди нәрсәләр. Шәһәребездә булмасын инди хәлләр. Шолы күзәтү астында куркынычсыз шәһәр проекты кысаларында видеокамералар бөтен йортларга да куелачак. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Удобные, теплые куртки Аляски отечественного производства торговой марки Nordwind. Только в салоне мужской одежды «Джентльмен» от Алсу. Сюмбике 1405. Оптово-розничная компания «Кирпич-сервис» предлагает широкий выбор кирпича. Более 100 видов. Все материалы в наличии. Доставка в течение 1 дня. Наш адрес: Мензелинский тракт, 29/4, база «Стройбат». Телефоны 31 31 81 и 40 22 23. Встречайте Новый год с магазином «Светофор». Тушка цыпленка чемзинка 69 рублей. Горошек зеленый 19 рублей. Свинина на кости 168 рублей. Сладкие подарки от 99 рублей. Зеленый свет низким ценам. Цены наши не укусят даже. Довезем куда ты только скажешь. Служба заказа такси «Микс» 922 222. Приглашаем на дегустацию натурального меда. Цена за 3 литра от 880 рублей. Туры эфирда яңалыклар тапшыруы без дәвам итәбез. 58-02 йөртелешләре фатирларыннан канагать түгел. Алар безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итте. Исегезгә төшерәм, Химстрой компаниясе җаваплылыгындагы йорт озак еллар төзелмәде. Ниһаять бу ел биредә эшләр кабат башланды. Йортны төзеп бетерүне башкарма комитет белән килешеп, Доступное жилье компаниясенә тапшырдылар. Тик бүген өлешчеләр фатирлардан риза түгел. Алар әйтүенчә, мондай хәлдә йортка күчеп булмаячак. Проблемалы йортта хәбәрчебез Гүзәл Шихапова булып кайтты. Булачак күршеләр бер-берсенең фатирын карап йөри. Харисовлар гаиләсе төзүче оешманы көтеп тормаска булган. Фатир эчендә төзекләндерүне үз хисапларына башкаралар. Ну потому что көтәргә ни юк инде уже. Барысы ямайса үзеңә кала бит инде бар. Үзеңә эшләргә шуңа заказал, шкатур иттек, стяжка ясадык, электричество ясадык. Почти 100 тысяч ушло уже. Йортны төзи башлаган Химстрой компаниясе белән өлешчеләр арасында 7-9 ел элек төзелгән килешүләр бар. Алар нигезендә фатирлар куллануга тапшырылганда диварлар штукатурланган, идәннәргә дә махсус катнашма җәелгән булырга тиеш. Мы столько лет ждали. Без озак көттек, йортны төзеп бетерәләр дигәч куандык, әмма бирегә килеп карагай шатлыгыбыз юкка чыкты. Мондый фатирларга күченеп булмый. В данный момент кто это будет убирать? Хәзер бу чүп-чарны кем җыештыра, кем төзекләндерә билгесез. Хәзер йортны куллануга тапшырыр өчен документлар әзерләнә, әмма ул нинди хәлдә куллануга тапшырылыр белмибез. Раиса Сухарукованың ванна һәм бәдрәс бүлмәләрендә трубалар дөрес урнаштырылган. Әмма бер бүлмәле фатирларның барысында да диярлек бәдрәфтә салкын су, ә ванна бүлмәсендә бары тик кайнар су трубалары гына тора. Потому что если нет стояка... Димәк, бәдрәфтә һәрчак салкын булачак, ә юыну бүлмәсенә салкын су кертер өчен стояк икенче стенада. Без аны үзебез ничек дөрес итеп үткәрик? Моны төзүчеләр карарга тиеш иде. Ә Светлана Бутолина бер бүлмәле фатирына бөтенләй керә алмый. Фатирны тимер рәшәткә белән бикләп куйганнар. Йозакны ватсаң, төзүчеләрнең эш кораллары өчен җавап бирәсе була дип борчыла шәһәрдәшебез. Я не могу попасть в свою квартиру, так как здесь стоит решетка. И никто не знает, чья. Әлеге бүлмәдә төзүчеләр үзләренең эш коралларын саклаган булып чыкты. Хуҗаларга борчылырга кирәкми диде алар. Йортны куллануга тапшырганчы бүлмәдәге тимер рәшәткәне сүтәчәкләр. Ә менә 6-нчы, 7-нче, 8-нче подъездда яшәүчеләрнең проблемаларын хәл итү җиңел түгел. Хәзер 58-02 торак төзелеш кооперативы оешкан. Аның җитәкчесе йорттагы барлык өлешчеләрдән дә һәр квадрат метр өчен 2000 сум акча җыя. Доступное жилье кооперативы Химстрой йортын төзеп бетерер өчен 170 миллион сум акча кирәк дип белдергән иде. Шуның бер өлешен оешма шәһәрдәшләрдән җыярга өметләнгән. Юридическим источником остается Химстрой по-прежнему. Юридик яктан караганда төзүче Химстрой компаниясе Доступное жилье Химстрой белән бернинди килешүдә төземәде. Ул өлешчеләргә хәйрия ярдәме күрсәтә. Аңа башкарма комитет җир алырга булышты. Доступное жилье алдан ук сумманың 10%-ын өлешчеләрдән алырга исәпләгән. Әлеге өлешчеләрнең 60% гына акча тапшырган торак төзелеш кооперативы рәисе әйтүенчә, алар аны судлашып Химстройдан кайтармакчылар. Шуңа күрә йортка күченергә теләүчеләргә озакка сузмыйча тиешле сумманы тапшырырга киңәш итәләр. Йортны декабрь азагында
куллануга тапшырырга тиешләр. Әгәр өлешчеләр химстройны банкротлыкка чыгаруга ирешә икән, йортны тапшыру тагын билгесез вакытка сузылырга мөмкин. Әгәр йортны яңа елга кадәр тапшырсалар, бирегә күченгән өлешчеләр акт төзеп үзләренең канәгатьсезлеген белдерә алачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Хукук бузучылар кача алмаячак. Шалда йортларның 4тән бире куркынычсыз шәһәр системасына тоташтырылган. Яңа елга кадәр 600 йорт видеокамералар белән тәэмин ителәчәк. Проектның файдасы бармы? Беренче нәтиҗәләр турында бүген башкарма комитетта сөйләделәр. Берничә атна эчендә Чаллыда тагын 100 йортта видеокамералар урнаштырылды. Шәһәрдәшләрнең кайберләре үз йортларындагы үзгәрешне сизми дә калды. Тик шулай да бу күзәтү җайланмаларының файдасы юк дигән сүз түгел. Көтәбез инде, ышанабыз, ышанычсыз шайтан ди. Һәр әйбәт әйбергә ышанырга кирәк. Илдән инде хәлләр бана. Инде террористлар, инде нәрсәләр. Шәһәребездә булмасын инде хәлләр. Инде беренче нәтиҗәләр дә бар. Урамда кылынган җинаятьләр саны кимегән. Хокук сакчылары моны йортларда һәм социаль мәдәни объектларда күзәтү җайланмалары барлыкка килү белән бәйли. Шулай ук кайнар издән ачылган җинаятьләр саны да арткан. Әйтик әле күптән түгел генә мәктәп тукталышында җир асты кичүендә информатны ватучыларны тоттылар. Раскрыты. Ике велосипед урлау очрагы ачыкланды. 7дә 13, 49да 22 йортларында беренче комплекста урнашкан кибет янында караклар тиз арада тотылды. 8дә 21 адресы буенча урнашкан тулай торакта да җинаять эше кайнар издән ачылды. Инде шәһәрдәшләрдән видеокамералардагы язмаларны сорап мөрәҗәгатьләр кабул ителә башлаган. Кемнеңдер машинасын бәреп киткәннәр, кемдер утыргычта сумкасын унутып калдырган. Хәзер аны таба алмый. Ә буларның барысын да язмада күрергә мөмкин. Хәзер системага яңа хезмәтләр дә өстәлә. Тиздән куркынычсыз шәһәр мәгълүмати порталында һәркем үз хәбәрен калдыра алачак. Сообщение об инциденте, который... Хәбәрләр шунда ук тиешле органнарга барып җитә. Әлеге система җинаятьләрне ачуда гына түгел, хуҗалык эшләрен алып барганда да файдага булачак. Чаллыда барлык йортларны да видеокамералар белән тәэмин итәргә җыеналар. Бу эш 2016 елның ахырында төгәлләнергә тиеш. Лесен Ханова, Гүзәл Хәйбуллина, Айрат Закиров, Яңалыклар. Яңа ел чорында ни теләсәң шул була диләр. Теләкләр чынга аша дип исемләнгән хәйрия акциясе кысаларында шәһәрдәшебез Ильяс Бәхтиевның хыялы үтәлде. Аның янына кунакка барлык балаларның да яраткан персонажы Кыш бабай килде. Чаллы икмәге компаниясы үзенчәлекле балаларны яңа ел белән котлавын дәвам итә. Ильяс Бәхтиев күп кырлы талантка ия малай. Ул музыка мәктәбенә йөри, бик күп дипломнар һәм мактау кәгазьләре иясе. Шул ук вакытта сәйләннән беләзек муенсалар үрергә дә өлгерә, вокал белән шөгыльләнә. Үзенең осталыкларын Кыш бабайга да күрсәтте. Отвечает им казак, даже слушать любо, а телега без коня, что казак без чуба. Баянда уйнарга яратам, җырларга яратам. Аннары бисердән, сәйләннәрдән кулдасмалар ярата. Ул аны бик күңелен тынычландыра. Күп яктан талантлы малайга карата Кыш бабай да битараф кала алмады. И второй. За то, что хорошо вел себя. Кыш бабайга язган хатында Ильяс бүләккә яңа сенсорлы кәрәзле телефон сораган булган. Чаллы икмәге компаниялар группасы инде 3 ел рәттән Чаллы балаларының хыялларын тормышка ашыра. Хәйрия акциясе яңа ел тамашасы белән энергетик мәдәният йортында тәмамланачак. Илсия Валиуллина, Константин Величко, Яңалыклар. Ильяс янына Кыш бабай килсә, яңа ел алдыннан шәһәрдәшләрнең күбесе бүләк эзләп кибетләрдә йөри. Ул затлы да, матур да булырга һәм әлбәттә иясенә ошарга тиеш. Нәфис атлар нигездә тун турында хыяллана. Аны ничек сайларга? Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан баш киемнәрнең төрләрен санап бетергесез. Күңелеңне инде интели шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, бөтен үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачылды. На нашей выставке безнең күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бары тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантиялибез. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы иң алдынгы мех фабрикаларыннан исәпләнә. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш кием алдым. Биредә барлык эштәгеләр өчен киемнәр бар. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала.
толстые. Здесь очень большой выбор шуб. Монда бик әйбәт туннар, бик матур сыйфатлы, бик әйбәт дусларны да чакырачакмын. Әле һаман да күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Күргәзмә 14 декабрьдән 19 декабрьгә кадәр иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшләячәк. Ханты-Мансийскида катнаш көрәш буенча халыкара турнир төгәлләнде. Анда Россия, Казакстан һәм Кыргызстаннан 85 көрәшче катнашты. Татарстандан яклап шәһәрдәшләребез Илнур Самиголлин һәм Ришат Харисов чыгыш ясады. Нәтиҗәдә Илнур Самиголлин 2нче урынны яулады. Ришат Харисов та кубокта уңышлы катнашты. Бары тик 3нче раундта гына ул турнирдан төшеп калды. Ике спортчы да федерация әгъзалары. Сәламәт яшәү рәвеше барыгызның да юлдашы булсын дигән теләктә мин Ләйсән Ханова сезнең белән саубулашам. Иртәгә очрашканга кадәр исән-сау булыгыз.